Машины с крупным табло и проблесковыми маячками – это автомобили сопровождения. Они едут как впереди, так и позади крупногабаритного авто. Если ширина больше груза больше 3,5 метров, а длина больше 25, ему требуется такое прикрытие. Автомобили сопровождения обеспечивают безопасность всех участников дорожного движения и предупреждают о габаритах. При несоблюдении правил перевозки груза нестандартных габаритов велика вероятность ДТП. На объездной автодороге города Казани в темное время суток осуществляли перевозку крупногабаритной сельскохозяйственной техники без специального разрешения и без автомобиля прикрытия. Мотоциклист, не заметив препятствия, совершил столкновение и погиб на месте. На автомобиль сопровождения должны быть нанесены одинаковые светоотражающие полосы желто-оранжевого цвета. Информационные надписи должны содержать имя собственника автомобиля прикрытия. Также авто должно быть оборудовано 2 проблесковыми маячками желтого и оранжевого цвета и табло с надписями «Большая ширина» или «Большая длина». Обязанность сопровождения негабаритного груза возлагается на перевозчика или грузоотправителя. Чтобы получить специальное разрешение и услуги автомобильного прикрытия, нужно обратиться в ГБУ «Безопасность дорожного движения». Эфирда сезнең белән безне күрештүрүче бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Һәммәгезгә дә күтәренке кәеф, күңелле ял минутлары телибез. Безнең белән бергә булыгыз. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга бәйрәмебез тапшыруына килгән котлау хатларын укыйбыз. Әгерҗе авылында гомер кичерүче иң кадерле, газиз, якын кешебез, әниебез, әбиебез Нагимуллина Альбина Мияссәр кызының матур күркәм бәйрәме 65 яшь тулган көне. Шушы матур гомер бәйрәме белән котлап, без аңа иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Кадерле әниебез, сине чын күңелебездән туган көнең белән, юбилеең белән котлыйбыз. Ныклы сәламәтлек, жан тынычлыгы телибез. Безгә күңел җылыңны биреп, куанычлы мизгелләр кичереп, тагын бик күп еллар бәхетле, шатлыклы тормышта яшәүеңне генә телибез. Урамда яңгырлы көз көне булса да, күңелеңдә һәр вакыт яз булсын, яшәргә көчең, дәртең, энергияң ташып торсын. Иң якын, иң кадерле кешеләрең яныңда булып, аларның яратуын, хөрмәтен, ярдәмен һәм игътибарын тоеп, тапкан малларыңның игелеген күреп, балалар, оныклар янәшәсендә яшәргә язсын сиңа. Барлык изгелекләрең өчен мең рәхмәт сиңа, әни. Без сине бик тә яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Бәйрәмчә кәефләр сиңа. Юбилеең, әни, котлы булсын. Телибез бәхет кенә, сөендерсен һәр бер көнең, шатлыклар килеп кенә. Озын гомер бирсен сиңа Ходай, кояш сиңа бирсен яктылык. Барлык балаларың, оныкларың китерсеннәр сиңа бары яхшылык. Иң изге теләкләр белән балаларың Роберт, Регина, Гүзәл, киявең Фәрит, киленең Гөлназ, оныкларың Ислам, Булат, Ринат, Альберт, Ралина диелгән әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Альбина ханым, шушы матур күркәм бәйрәмнәрегез белән чын ихластан котлыйбыз. Бәйрәм котлауы булып, матур җыр яңгыратабыз. Uzan күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелең.
Күңелдә бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Булган тик кадерле син безгә, парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Алга таба котлау тыңларга Исламов Альберт Абзал улын чакырабыз. Безнең иң кадерле кешебез Исламов Альберт Абзал улының 12 сентябрьдә олы юбилее 80 яше булып узды. Әтиебез сугыш чоры баласы. 1941 елның 12 сентябрендә Актаныш районы Иске Солтангол авылында дөньяга килгән. Аның әтисе сугышның беренче көннәрендә үк фронтка китә һәм сугыш кырында һәлак була. Шулай итеп, әти сүзен дә әйтә алмый, әни тәрбиясендә ярым ятим булып үсә ул. Бала чакта һәм үсмер елларында әтиебезгә тормыш авырлыкларын күп татырга туры килә. Сугыштан соңгы ачлык, мохтаҗлык, гомерлек истәлек. Бу әтиебезнең сүзләре. Шулай да сынып сыгылып калмыйча, армия сафларында хезмәт иткәннән соң, ул Казан дәүләт педагогия институтының тарих-филология бүлеген тәмамлап, юллама белән төркемдәше Сәхибә белән Азнакайга кайткан. Матур гаилә корганнар, 2 кыз бала тәрбияләп үстергәннәр. Әтиебез 40 ел Азнакай шәһәр мәктәпләрендә, 2нче мәктәп, интернат, 3нче мәктәп, татар гимназиясендә,
тарих һәм җәмгыять белеме фәннәрен укытты. Үз фәнен яхшы белүче, квалификациясен даими рәвештә үстереп торучы, музейлар оештыручы, хөрмәткә лаек, таләпчән, гадел, һөнәренә тугрылыклы укытучы. Аның хезмәте югары бәяләнде. Күп санлы мактаулы кәгазьләр, шул исәптән Россия Мәгариф министрлыгы мактау кәгазе, мәгариф өлкәсендәге казанышлары өчен күкрәк билгесе һәм башкалар. Кызганыч, 2007 елны әниебез бу якты дөньядан китеп барды. Бүгенге көндә әти үзенең тормыш иптәше вафат булган, Сәпей авылыннан булган, бөтен хезмәт юлын медсестра булып халыкның ихтирамын казанган Вера апа белән матур гаилә корып яши. Бер-берсен аңлап, туганнар белән даими аралашып. Лаеклы ялда булуына карамастан, Исламов Альберт Авзал улы иҗтимагый тормышта актив катнаша. Ветераннар советы әгъзасы да ул. Яшь буын белән тәрбияви эштә алып бара. Ватаным Татарстан газетасында мәкаләләре бастырылып тора. Әтиебез безгә һәр вакыт үрнәк булды. Без дә аның юлыннан киттек, мәгариф системасында эшлибез. Әтиебез белән горурланабыз. Ул үзенең тырышлыгы, осталыгы, җаваплылыгы, ярдәмчеллеге, гаилә җанлы булуы белән һәр кемне сокландыра. Кадерле әтиебез, без сине ихластан гомер бәйрәмең, юбилеең белән котлыйбыз. Бәхетле озын гомер, күңел көрлеге телибез. Олы киңәшчебез, ярдәмчебез, терәгебез булып, озак еллар Вера апа белән яшәргә язсын сиңа. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Вера, кызларың Эльвира, Венера, кияүең Рәшит, оныкларың Диләрә, Зәмирә диелгән әлеге котлау хатында. Шушы матур теләкләргә без дә кушылабыз. Балаларыгызның, якыннарыгызның теләгән һәрбер теләге кабул булсын дип. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти,
Язмышыбыз бүләге зиннәти. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, котлауларга багышланган бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Алда бәхетле киләчәк теләп, мин Илмира Шәрифуллина сезнең белән саубуллашам.